Хәерле иртә, хөрмәтле укучылар, укытучылар, командалар. Шулай итеп, без уенды башлайбыз. Бүгенге безнең тема киләһе болай яңгырай. Был палата егеттәр һәм кызлар айрым классларда укырга тейеш дип исәпләй. Димәк, улайһа сезгә 15 минут вакыт. Вакыт башланды. Хәзер залдарга китәсәксегез. Кем бында барһыла? Барыһын да күрәм, яхшы, тагы ла бер хәерле иртә һәм шулай итеп, әлегә һораулар бирергә мөмкин. Һораулар булмаһа, без уенды башлайбыз. Һораулар юкмы? Күрүемсә, юк шикелле. Димәк, шулай итеп, без уенды башлайбыз. Безнең тема был палата мәктәптәрдә кызлар һәм егеттәр айрым классларда укырга тейеш дигән тәкъдим менән чыгыш яһаны. Һәм инде без беренче сүзне Батырдар команданың, ягъни асылсы хөкүмәттең беренче спикерына бирәбез. Сез әзерме? Әйе. Улайһа, вакыт башланды. Минең фекеремчә, малайлар һәм кызлар мәктәптә бергә укырга тиештәр, чөнки алар бер класста укыган вакытта, ул бер-беренә карап, үзләренчә укуда һәм бер-беренә һораулар итеп, мәктәптә үзләренең белем кимәлләрен күтәрәләр. Һәм улар кызлар малайлар бергә укысалар, бер-беренә аралашып, үскәч алар гаилә төзегән вакытта иңелрәк була инде. Бер-берен табып, анда һөйләшергә. Кызлар бер-беренә укысалар, кызлар малайлар бер-беренә укысалар, улар бер-беренә карап, бер-беренә ярышачаклар инде. Һәм бер-беренә узарга маташып, укуда аларның һәйбәт оценкалар булачак инде. Һәм улар кызларның характерларын беләчәкләр. Һәм укып беткәч, улар һәрбер малай һәм кызыкай, малай һәрберсе малай үзе бер профессиягә китәчәк, үзен малайларның профессияләренә, кызлар үзләренең генә китәләр. Улар шул малайлар белән аралашкан вакытта улар беләчәкләр ничегрәк малайларны күргәч, үзләренең тоерга шулайрак. Кызлар мәктәптәрдә һәйбәтрәк укуда улар өлгерерәктер. Һәм шуңа күрә улар классларда уку вакытларында күбрәк һорауларга җавап бирәләр. Малайлар уларга карап өйрәнәләр һәм үзләрен дә уларга бер тигездә тотыр өчен үзләренең белемнәрен күбәйтергә маташалар. Үрнәк алалар кызлардан. Минең җавап бетте. Зур рәхмәт фикерегез өчен, һәм без артабан дәвам итәбез. Әмма исегезгә төшереп үтеп китәм, хөкүмәт, ягъни был тәкъдимне хупларга тиеш. Был тәкъдимне ыңгай карарга тиеш. Ягъни палата егеттәр һәм кызларны айрым классларда укырга тиеш дип исәпләй. Димәк, был тәкъдимне хуплап сарга тиеш. Әмма без артабан китәбез. Зирәктәр командаһы асылсы каршы сыгылсылар. Беренче спикерды сакырабыз. Сез әзерме? Зирәктәр команда, бында безнең бер спикер. Сез әзерме? Рәхмәт. Мин
ясадым, точнее, хыгыш, мин Батырзар команда белән риза. Нисек уңайлы, нисек һөйләгең килә, шулай итеп һөйлә. Қалай әйткең килә, нисек һиңа уңайлы? Зирәктәр командаһы. Зирәктәр командаһы. Ишетәһегеҙме? Һеҙҙең ваҡыт китеп бара. Улайһа, фекер хәҙер Батырҙар командаһына икенсе спикерына күсә. Һуңынан һеҙ әйҙәгеҙ хәҙер Батырҙар командаһына улайһа икенсе спикеры сығыш яһай, Зирәктәр команда шунан мотлаҡ рәүештә тағы ла бер тапҡыр мөмкинселек булыр. Батырҙар командаһы, икенсе спикер, һеҙ әҙерме? Әйе, әҙер. Улайһа, рәхим итегеҙ. Һәм видеоны яндырһағыҙ, бик яҡшы булыр ине. Батырҙар, һеҙ әҙер тинегеҙ түгелме? Беҙ тағы бер яуап бирергә тейешбеҙме? Икенсе спикерығыҙ сығыш яһарға тейеш. Яуап бирергә түгел, икенсе спикерығыҙ. Кем һеҙҙең икенсе спикерына эргәгеҙҙә? Мөмкинме һуңыраҡ яуап бирергә? Нисек? Һуңыраҡ. Һуңыраҡ ҡасан? Икенсе командалар һуң. Сираттағы сығыш буйынса һеҙҙеке буласаҡ барыбер. Зирәктәрҙе сөнки сығыш яһай алманы, уларҙың мәләй баһаһы төшә һәм сығыш һеҙгә күсә. Автоматик рәүештә. Батырҙар. Ялҡын командаһы, һеҙ рөхсәт бирәһегеҙме уларға һуңынан сығыш яһарға? Әгәр ҙә һеҙ рөхсәт бирһәгеҙ, микрофон, нисек уйлайһығыҙ? Улар нитендер дә шан беҙ все-таки беҙ әле әҙер түгелбеҙ. Ялҡындар рөхсәт бирмәй, тимәк, батырҙар сығыш яһарға тейеш. Әгәр ҙә ялҡындар рөхсәт бирһә, батырҙар сығыш яһамаҫ ине. Бер минут бит тора. Нисек? Бер минут. Бирә алам. Әйҙәгеҙ. Һорауҙар бармы тағы? Шуға һорайым да. Һорауҙарығыҙ булһа, алдан биреп ҡалығыҙ. Мы должны положительно говорить. Беҙ хәҙер ниҙә һөйләргә тейешбеҙме? Һеҙҙең позицияғыҙ шундай. Һеҙ бит хөкүмәт. Беҙ әйтергә тейешбеҙ. Улар шулай уҡырға тейештәр, сөнки тейеш түгелләр. Все, булды. Был һорауҙы алдан бирәләр.
Вакыт. Ой, блин, что еще было? Жауабыңызды Рахмет егер. Менің фикірім бойынша қыздар мен айлар бірге оқырға тиіштер. Чөнки алар бер-берсе белән аралашу вакытында характерларын аңлайлар һәм киләсәктә алар кызлар белән айлар бер-берсе белән ничек аралашырга аңлайлар. Бу аралашу алар алда кирәк булса, чөнки уларның алда тормыш, гаилә, шуңа күрә бер-берсенең характерын аңларга тиештер алар. Аралаша башлагастан кызлар белән айларның бер-берсе арасында гына ничек йөргәннәрен, нимә нимә яраткандарын кызларның айларның бер-берсен чөнки аңлайлар алар. Кызлар уку вакытында улар етешрәк малайларга карый һәм егетләргә яйлырак укырга. Чөнки кызлар күбрәк җавап бирһә сорауларга, улар ничек әйтергә, себя чувствуют поспокойнее. Минем җавап бетте, бөтен аргументларым бетте. Рахмет. Jawab фикергедесен. Тагы ла берне кабатлайым. Хөкүмәт ул ошо теманы хуплап чыгыш яһай. Ягъни егетләр һәм кызлар айрым классларда укырга тиеш дип исәпләй икән, димәк, егетләр һәм кызлар айрым укырга тиеш, бергә түгел. Һәм директ кенә яңылыш фикер йөреттегез. Артабан китабы. Директор команда, һез әзерме чыгыш яһарга? Директор командаһы бәйләнешкә сыкмай. Ялкын, сүз һезгә. Һезгә ҙур өмөттәр. Без бит закрывающая позиция бит. Һез хәзер ябаһагыз бит тулһынса. Ике генә команда булды түгелме? Закрывающее правительство булманы бит. Чөнки улар ликвидациягә эләктеләр. Ярай, аманым. Әгәрләр мен танышмагандар. Әдергезме? Димәк, һез гомумән менә ошо хәзер фикерде ябып үтеп китәгез, тигеләрнең аргументтары һезгә файдалы булды, алар һезнең яклы булды тиерлек. Шуңа күрә әдер багыз һезгә. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Мин Ялҡын командаһынан. Мин алар белән тоже шул уҡ нейҙәмен. Ҡыҙҙар егетләр белән бергә уҡырға тейеш, сөнки аралашыу менә ҡыҙҙар егеттәр бер-береһе белән сөйләшергә өйрәнәләр. Киләсәктә ҡыҙҙарҙы яҡларға, һоҡларға өйрәнәләр. Шунан ғаилә ҡорорға, нисек әсәһен, апаһын нисек хөрмәт итәләр. Киләсәктә шулай ғаилә ҡорорғас, үҙләренең хатын, балаларын, туғандарын шулай хөрмәт итергә өйрәнәләр.
Шулай ук bir-birин билгәндә уялмаска, уялмаска өйрәнәләр инде. Бер-бирин белән сөйләшеп, характерларын белеп, бергә укырга тиешләр инде. Мен уйлыйм. Всё, минем нем бетте. Зур рәхмәт фекерегез өчен. Артабан дәвам итәбез. Директор команданың сообщение килеп төште. Нисек фикер сыгыш яһагымды әзерләнең, шул фикер буенча сыгыш яһай алаһың. Ниндәй кимәлдә әзерләнең, шуның буенча сыгыш яһарга мөмкин. Директор, хәзер сыгыш яһыйсызмы менә шул әзерләгән фикерегез буенча? Улайһа, хәзер ябылсы позицияның каршы сыгылышларның ялкын команданың һуңгы спикерына бирелә һәм һуңынан директорды шулай ук тыңлап үтеп китербез. Рәхим итегез. Минем каршы әйтүгә оппозиция команда юк инде. Һәм получается, правительствоның хүзләрен бернисектә каршы әйтә алмыйм. Шуңа сразу вывод әйтәм инде. Урыс әйткәндә. Шулай итеп, безнең хәзерге уку программаһы, ул менә малайлар менән кызлар бергә укый инде. Ул дөрес юл, чөнки ысынлап та минең әйтеп киткән хүзләр, получается, причиналар ул ысынлап та дөрес, чөнки ул ысынлап та кызлар менән малайлар аралашырга өйрәнә беренчедән. Һәм үзләрен нисек тотырга инде. Шуның өчен безнең программа малайлар менән һәм кызлар укыган. Был җәмгыятьтә уже шулай каралган бит инде. Һәм был дөрес дип уйлыйм. Чөнки малайлар һәм кызлар әлбиттә аерылар, ул не только генетик һәм биологик ягыннан, һәм ул социаль һәм психологик ягыннан аерылалар инде. Шулар бар инде. Шуңа ул ел һайын, получается, малайның һәм кызларның, получается, яшәвендә инде күбрәк значение играет воспитание из окружения, нинди окружениелар үсә, һәм шул роль играет инде большую. Ел һайын үсә бара, ул ныграк влияет, так скажем. Һәм һәрбер бала ул индивидуаль. Шуның өчен разные дети дигәндәй, бер яктан үзләренә индивидуаль подход кәрәк инде уларга. Психологияннан улардан, получается, карасак, улар к себе одинаковое отношение итәләр инде. Шуның өчен бәләкәй сактан уже важно, чтобы воспитаниены төзергә инде, получается, һәм обучениены малайдан һәм кызгайдан бәләкәй сактан төзергә кирәк инде.
Улар бер-берен аңлап, нисек аңларга, бәләкәй сатан уже, так скажем, лестница төзүләрендә үзләренең фикерләре менән получается. Минем сыгышым тамам һәм шулай да ысынлап та нигә малайлар һәм кызлар бергә укырга тиештәр. Зур рәхмәт сыгышыгыз өчен. Һәм без һуңгы спикерды һүз бирәбез. Зирәктәр командаһы. Һез әзерме? Әйе, әзер. Рәхим итегез, әйдәгез. Вакыт башланды. Микрофонды яндырмаганыгыз. Зирәктәр командаһы микрофонды яндырмаганыгыз. Микрофон. Вот булды. Хәерле иртә барыгызга да. Минем сулыш каршы ягымнан. Мин каршы бу фикергә. Кызлар һәм малайлар аерым укырга тиеш. Мин алай дип уйламыйм. Бәлки капма-каршы энес менән аралашу күнекмәләрен барлыкка килгән һәм социаль үзенлеге кенәдим алганда сөнки булмавын әйтте. Улай гына түгел. Дип каналган хатын-кызлар тизрәк как бы развиваются. И шулай ук мәктәптә укыган кызлар белән малайлар ярзанга белән берлектә программаһы үтелә. Һәм иң мөһиме, минемчә, бу мәсьәләләрдә һәр берлектә үсмерләрнең катнашып класста укый, аңлай һәм фикерләү өстенлеге, мировосприятие һәм бер-беренде хөрмәт итү, уны булып олы тормышы, улар кайсан улар смешанный коллективларда эшләй башлалар. Менә. Тамам. Вот, рәхмәт. Барыгызга зур рәхмәт. Тагы ла бердә әйтәм, бында уенга килдегез икән, ни һорауларыгыз булһа, нимәләр шикләнһәгез, белмәйсегез икән, һорар кирәк. Шул осракта гына һезнең сыгыш яһауы һезгә еңел булачак. Менә кемдер хәзер беренче, икенче, ягъни кем икенче этапка үтә. Шуңа күрә улны һорарга берничек тә оялмагыз, куркмагыз, басынмагыз. Һезне беркем дә уның өчен әрләмәячәк, телегезгә һукмаячак. Шуңа күрә киреһенчә һорауларны бирегез һәм үзегезгә еңелрәк булсын өчен. Менә бүгенге командалар кайһы бирләре аңламаган, кай якка сыгыш яһарга. Шуның өчен һорар кирәк, уен башланыр алдыннан һорап торалар. Менә Батырдар командаһы, һез бул теманы хуплап сыгыш яһарга тиешсегез. Ягъни, кызлар менән егетләр айрым укырга тиештәр. Кем каршы сыгылсы булды, улар бул темага каршы сыгырга тиештәр. Ягъни, юк, кызлар менән егетләр бергә укырга тиештәр дигән тема менән, төп тәкъдимдар менән. Буныһы минең уйлавымча, ошолай итеп кына сыгыш яһагыз да, һезнең күпкә фикерегез матур, быга караганда яхшырак яңгыраячак. Вот. Һәм тагы ла әйткәндән, кагыздан укырга тырышмагыз, үзегез ничек күрһәгез, шулай һөйләгез. Без уның турында күп әйткәнебез бар, һәм тагы ла бер дә кабатлап әйтәбез. Кагыздан укып ултыру, ул барыбер үзегезнең ниндәйдер оялыуыгыздымы, ышанып китмәвегездеме һүзләрегезгә, шуны күрһәтә, сагылдыра. Шуңа күрә лә ничек күрәгез, шулай һөйләргә тырышыгыз. Һезнең һорауларыгыз бармы? Юк. Әлегә юк. Һораулар булмаһа, тимәк, һөҙөмтәләрҙе көтөгөҙ һәм тагы ла менә бөгөн күрҙегеҙ,
Бер һеҙгә ни бары 4 минут кына ваҡыт, 15 минутҡа әҙерләнеү. Бер теге артыҡ ныҡ ҡыйынлығы юҡ. Һеҙ алдан ниндәйҙер кимәлдә шаблондар да төҙөп, ниндәй, йәғни нисегерәк һөйләргә, ниндәйерәк һүҙҙәр ҡулланырға, шул һүҙҙәрҙе төҙөп килә алаһығыҙ. Быны бер кем дә теге тыймай. Ул һеҙгә киреһенсә ярҙам итә һәм тормошоғоҙҙа ла ярҙам итәсәк. Төҙөп килдегеҙ ҙә шул һүҙҙәрҙе һуңынан ҡушып, ниндәйҙер аргументтарҙы, дәлилдәрҙе табып, урынлаштырҙығыҙ ҙа, шулай итеп, исмаһам, аргументтар килтермәһәгеҙ ҙә уҡый алаһығыҙ. Әммә ул шулай уҡ теге ситтән барыбер күренәсәк. Улайһа, һеҙгә ҙур рәхмәт. Могу задать вопрос на Да, русском? конечно. Да, конечно, пожалуйста. А можете еще рассказать вот роли, допустим, асусы хөкүмәт, что должен отрицательный или положительный вот именно? Вот я только что об этом говорил. Правительство всегда высказывается положительно, то есть вне зависимости какой аргумент. То есть вот была представлена тема, парни и девочки должны учиться отдельно друг от друга. То есть правительство должно говорить, да, на самом деле парни и девочки должны учиться отдельно. Не имеет смысла их сводить в один класс. Вот, то есть они должны поддерживать эту тему. Оппозиция должна идти против этой темы. Нет, парни и девочки должны учиться в разных классах. Ну да, то есть в одних классах, путаю. Вот оппозиция высказывается наоборот. Она всегда, оппозиция, она то есть всегда против правительства, всегда за. Да, все понятно, спасибо. Вот. Еще вопросы есть? Ну, так, улайһа, мында бер һорау бирәм тигән. Әллә яңылыш күргәнмен. Һөҙөмтәләрҙе көтөгөҙ, барыбер әҙерләнегеҙ, был беренсе уйындар, мин аңлайым, ҡыйын, әммә яйлап-яйлап шымарырһығыҙ тигән ышаныстамын. Барығыҙға ҙур рәхмәт. Чатта һөҙөмтәләр буласаҡ. Һау булығыҙ. Алло. Һау булығыҙ.